الله أكبر الله أكبر الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته хөрмәтле дин кардашларым. Аллаһның рәхмәте белән 4нче көн Рамазан айының 4нче көн үтеп китте. Маша Аллаһ, менә шулай ул. Кичә дә сөйләштек, менә тиз вакыт үтә дип. Һәм һәр көнне шулай без әлбәттә безнең күз алдында җәмәгать. На наших глазах протекает жизнь, на наших глазах протекают дни, часы, минуты. И размышляющий человек, он, конечно, обращает внимание. Вообще в Коране очень часто приходят такие слова, например, и «О, если бы вы размышляли». Если бы вы размышляли. То есть, менә кай шакта җәмәгать без күз алдында булган нигъмәткә игътибар бирмибез. Күз алдында, перед глазами милость Всевышнего, мы не обращаем на это внимания. Как вчера мы говорили, что мы порой на многие вещи не обращаем внимания, которые как будто бы должны сами по себе быть. Без җәмәгать бу тормышның, менә бүгенге көннең без кадерен белмибез җәмәгать. Аның бәясен без белмибез. Менә өлкәннәр монда утыра, өлкәннәр алар үз гомерендә инде әлбәттә төрле сынаулар күргән, төрле авырлыклар күргән. А без авырлыкларны күрмәдек. Мисал өчен мин күрмәдем. Безнең балаларыбыз күрмәде, сизмәде. Шуңа күрә без аптырыйбыз, ни өчен шулай дип. Ни өчен безнең балаларыбыз бәлки менә әтиләр кайчакта менә хәзер без мисал өчен булдык, менә мин үзем шәхсән булдым. Шундый чарада, онда укытучылар, онда әти әниләр җыелышканы. Шуңа күрә төрле шундый сораулар біз күтәрдек. То есть сегодня такой вопрос возникает, почему дети такие, скажем, беспечные, не обращают внимания на те блага, которые есть рядом. В большой части виноваты в этом мы сами. Мы сами в этом виноваты. Мы родители и мы бабушки, дедушки. Менә монда отыручы әби бабайлар. Әби бабайлар, әти әниләр гаепле. Ни өчен аның баласы игелекле түгел. Игелекле кем ул игелекле? Кто такой игелекле? То есть, который возвращает своим родителям, хоть что-то возвращает. Невозможно родителям вернуть то, что они дали нам. Да? То есть, есть такой хадис, в котором один из сахабов спрашивает: «Я Расулуллах, как я могу маме своей вернуть ты? Әниме ничек аның миңа карата булган хезмәтен, изгелеген ничек мин кайтара алам?» ди. Пәйгамбәрбез әйтте. Пәйгамбәрбез әйтте: «Гомер буе син үз әниеңә иртәннән кичкә хәтле ди изгелек кылсаң, аның сине тудырган шакта бер ыңгырашуга да җитмәсте. Всю жизнь ты будешь своей маме с утра до вечера проявлять почтение, и это все, что ты будешь делать с утра до вечера всю свою жизнь, не будет стоить даже одного этой секундной боли, когда она рожала тебя. Менә, без кайтара алмыйбыз җәмәгать. Әмма кин без тырышырга тиешбез, ничектер булса да, үз нәфесебезне тыеп, үз характерыбызны брас тотып, әниләребезгә, әтләребезгә без әлбәттә игелек кайтарырга тиешбез. То есть мы должны возвращать это.
И мы на своем примере должны это показывать. И своих детей учить. Да? То есть это очень непросто, но это надо делать. Һәм җәмәгать, менә шундый сүзләр белән мин башлыйм. Ни өчен? Чөнки менә мин хәзер бу дәресне башладым, үзем көтеп торам, кеше күбрәк җыелсын дип. Чөнки безнең тема ул дуга. Без кичә дуга темасын башладык, җәмәгать, һәм менә шул темага без тирәнрәк керергә тиешбез. Ни кызганыч, кемнеңдер телефон сүнмәгән, кемдер сүндермәгән, ни кызганыч, кемдер ятып тора анда. Әйдәгез, якынрак килегез монда. Бу гыйлем мәҗлесе җәмәгать. Гыйлем мәҗлесе бу дөньяда иң дәрәҗәле, бәрәкәтле мәҗлес ул гыйлем мәҗлесе. Самое ценное, самое высокопочтенное заседание или проведение времени – это получение знаний. Это получение знаний. Знания, прежде чем делать дип әйтәләр галимнәр, әйбит. Беренче без өйрәнәбез, аннан соң гамәл кылабыз. Беренче без өйрәнәбез, аннан соң гыйбадат кылабыз. Шуңа күрә Аллаһ ризалыгы өчен әйдәгез, якынрак килегез, утырыгыз җәмәгать, без дуга турында безнең дәресебезне хәзер дәвам иттербез. Әмма мин дәреснең башында балаларның әти әнисенә карата игелекне мин аны теге зря башламадым. Аны һәрберебезгә ул хас. Һәрберебезгә ул лайыклы. Чөнки без һәрберебез әти, менә монда утыра, минем күз алдында инде бит, будущие папы или уже папы, или бабушки, дедушки. И слушают меня тоже и бабушки, и мамы. Мин не так просто эту тему затронул, потому что это напрямую связано с дуга. Напрямую связано с дуга. Чөнки җәмәгать, кичә әйттем мин, без дугага гафил. Без дуганың дәрәҗәсен аңлап бетерә алмыйбыз. Кичә без аның турында сөйли башладык. Чынлап та дуга белән без башлыйбыз. Дуга белән без уянабыз. Дуга белән йокларга ятабыз. Дуга белән һәр гамәлгә тотынабыз. Һәм дуга белән без ушбу тормышны алып барабыз. Шуңа күрә һәр мизгел без Аллаһка мохтаҗбыз. Бер мизгел без әгәр дә уйласак, без үзебез бу дөньяда нәрсәдер майтарабыз, эшлибез дип, җәмәгать, бу дөрес булмый. Аллаһның рәхмәте белән сулыйбыз, Аллаһның рәхмәте белән йөрибез. Менә Аллаһның рәхмәте белән хушландык, ашап алдык, авыз ачтык. Хәтта авыз ачу җәмәгать Аллаһның рәхмәте. Ашказанның ризыкны эшкәртүе ул Аллаһның рәхмәте. Шуңа күрә хәтта ризыкның тәмен тыю, вкус еды чувствовать, это Аллаһның рәхмәте. И когда ты начинаешь понимать это, когда ты теряешь. Поэтому мы говорим, что говорили вчера. И постараемся говорить больше об этом. Что мы нуждаемся во Всевышнем. А когда человек понимает, что он нуждается во Всевышнем, он постоянно просит. Как ребенок понимает, что он нуждается в маме? Вот я связываю сейчас дуга и то, что я начал в начале урока. Ребенок нуждается в маме, всегда нуждается. Гел мохтаж ул. Аңа әни кирәк. Аны берничек алдай алмыйсың син. Аның әнисе булмаса, берничек алдай алмыйсың. Никак ты не сможешь отвлекать ребенка, если нет мамы. Бала өчен әни ул ризык та, иминлек та, кызык та, тынычлык та, бөтенесе. Все в маме. У ребенка, для него мама это все. Безопасность, интерес, любовь, что-то вкусное, что-то спокойное, что-то тихое.
Шуңа күрә, әгәр дә бала күпмедер вакыт инде балигъка җиткәч, әйдә, яра, бераз үскәч, 5, 6, 7 яшькә җиткәч, әгәр дә ул әнисен тыңламаса, әлбәттә әнисенә үпкәли ул аңашамый. Кому нравится, когда ребенок не слушается? Что мы начинаем сразу говорить? Как ты меня не слушаешься? Я тебя одеваю, кормлю. Мы такие слова начинаем говорить. Мы такие начинаем с тобой говорить. Не сплю. Переживаю за тебя. Вот что мы говорим. Так ведь? Так же говорим. Бүгін күнні, бүгін күннің афаты ул әти әнилер, извините, скажу, да, то есть все для детей. Ипотека, возможные все условия проживания, на 2-3 работах работать, чтобы дети там учились, женились. Это хорошо. Но так ли хорошо так все создавать? Потому что сами эти родители это для них так не создавали. Күбебез менә монда әти әниләр, алар буш урынга килделәр монда, шәһәргә мисал өчен, куйдыр ауылдан. Они приехали, они создавали сами. Они перенесли трудности, и потому что они родители, и поэтому они не хотят, чтобы дети перенесли трудности. Они их жалеют. Так надо жалеть или не надо жалеть детей? Мына сұрау. Хазыр мен бәйлим оны җәмәгать. Сез опять уйлыйсыз ни өчен? Дуга белән башлый хәзрәт, әти әнигә кайта. Дуга белән башлый хәзрәт, әти әнигә кайта. Ни өчен? Чөнки бала бер мәнле әнисен оныта ул. Я самостоятельно дип сөйли башлый ул. Я сам могу дип. Менә шул вакытта әти әни рәнҗи башлый. Борчыла башлый. Кара. Бала тыңламый. Шул ук без шулай ук җәмәгать. Без Аллаһка мохтаҗ һәр мизгел, әмма адашабыз, саташабыз, әгәр дә әйтсәк, без үзебез булдырабыз дип. Аллаһ Тәала безне киендерә, ашата, ризык бирә безгә, сәламәтлек бирә безгә. Без онытылабыз. Без уйлыйбыз, без эшлибез аны дип. Мы думаем, это мы такие умные, талантливые. 2-3 образования у нас. Зарабатываем. Вот я зарабатываю, а ты дип әйтәбез кайчакта кемгәдер. Ялкау син дип әйтәбез. Ты такой ленивый. Не стараешься, говорим мы, кому-то, например. А вот я могу. Я вот так делаю. Ну, ты же так делаешь. Аллахның рахматы белән. Вот так произойдет завтра давление. И ты ляжешь сразу. Аллахның рахматы белән син йөрисең. Шуңа күрә Аллаһка шөкер дин. Ул мескин кеше әгәр дә эшли алмый, ялканланып йөри, он же мучается сам. Он сам испытание это не может пройти. Шуңа күрә безнең хакыбыз бармы әле аңа шулай әйтергә дип? Бу бит инде без әзме күпме тәкәбберлеккә керә башлыйбыз. Посмотрите, я иду потихонечку, каждый шаг, чтобы мы вернулись. Аллаһка кайтыр өчен җәмәгать. Чөнки безнең балаларыбыз әгәр дә безне тыңламаса, без ачуланабыз әлбәттә. Без гаделсезлекне күрәбез без. Кара син аны дип әйтәбез без. Ачулана башлыйбыз. Безнең хәтта менә кеше ни хәтле бай булмасын бит, ни хәтле дәрәҗәле булмасын, әгәр дә аның баласы аны тыңламаса, каядыр югалып йөреп игелек күрсәтмәсә, ул бәхетле була алмый. Но не бывает так. Какой бы ни был солидный, состоятельный человек, если у него ребенок, может быть уже взрослый, не воспринимает его как отца или мать, как мать, обижает, или просто его нет, не звонит, пропадает, нет счастья у этого солидного, состоятельного человека. Нет у него счастья. Так Аллах сделал. Даже если он не верует, ни намаз не читает, он живет такой свободной, какой-то простой, может быть, грешной жизнью, и у него, если его ребенок ему не возвращает то, что хоть чуть-чуть, что он давал, он себя считает несчастным. И он не может это купить. А, как правило, он уже много-много потратил, а счастья нет. Мен ни өчен мин чагыштырам җәмәгать бала белән әти әнине.
Һәм кул белән Аллаһ ни өчен? Чөнки бездә шулай җәмәгать. Без үзебез шулай. Без Аллаһка шөкер итмибез. Без Аллаһка шөкер итмибез без. Безнең күз алдында булган нигъмәтләрне күрмибез без. Онытылабыз, масайнып китәбез. Мы возвеличиваем самих себя за свою, скажем так, успешность. Мы сами собой довольствуемся. Без гыжыпланабыз. Мы гордимся собой, что мы такие, машаллах. Менә. Шуңа күрә җәмәгать дуга әл-әүвәл без әйттек кичә, дуга ул Аллаһка кайту. Аллаһны Аллаһ итеп илтү. Аллаһ белән тану. Син аңлыйсың Аллаһның рәхмәте белән син кул аның. Син аңлыйсың син Аллаһның рәхмәте белән монда намазда Аллаһның рәхмәте белән син. Менә үзем китап укып, менә теге уйланып утырып мин дингә килдем дип әйтергә телисеңме син? Ты что хочешь сказать? Ты сам такой пришел в религию благодаря своему опыту жизненному и знаниям, что ли? Аллаһның рәхмәте белән генә син монда килдең. Аллаһ Тәгалә сине монда китертте. Син сәҗдә кыласың Аллаһка Аллаһның рәхмәте белән. Менә шуны унытмаска кирәк. Шуңа күрә җәмәгать дуга әйттек, силахул муслим. Ад-дуа силахул муслим. Дуга мусульманның коралы. То есть дуга это защита мусульманина, это его оружие, это его щит. От чего? В первую очередь от самого себя. Иң беренче. Хәтерлисезме, җомгада мин аны бер-ике җомга сөйләдем. Шуңа күрә җәмәгать с завтрашнего дня будем писать дуга и будем учить наизусть. На прошлом Рамазане последние 2 моих урока это была дуа Саидуль Истихфар. Самая длинная дуга. Тот, кто прочитает эту дуга утром, и если он умрет, он попадет в рай, иншаллах. Если он прочитает это вечером и уйдет с этой жизни, он, иншаллах, будет обитателем рая. Менә шундый аның дәрәҗәсе җәмәгать ул зур ул. Әле мисал өчен минем дәресләрем беренче атна Рамазанның. Оннан соң монда минем урынга дәрәҗәле, гыйлемле хәзрәтләр киләләр. Мин гади тел белән сөйлим җәмәгать. Я говорю очень простым, доступным языком. Но через 3 дня сюда придут шейхи, хазраты, которые будут говорить на высоком уровне. Я вас готовлю, я стараюсь вас погружать. 2 первых урока мы говорили про ният, про намерение, чтобы оно было правильным. И вот сегодня 2-й урок мы говорим про дуга. Потому что любое дело начинается с дуга. Точнее, вначале с намерения, потом с дуга. Я потихоньку готовлю вас к тому, чтобы вы поднимались еще на уровень выше, с хазрятами, у которых знаний больше. Дуга, җәмәгать, адам сайын дуга. Шуңа күрә силахул муслим без әйтәбез, нәрсә? Ул корал, то есть это защита мусульман. От кого? От самих себя, опять повторяемся. Я хаю я кайюм, бирахматика астагис. Дуга. Имена Аллаха, я хаю я кайюм. Вечно живущий, вечно сущий Аллах Тааля. Бирахматика астагис. Синең рахматыңа мин сыйынам. Я надеюсь на твою милость, дип әйтәбез без. Сыйынам, өметләнәм, бәлки син үз рәхмәтеңне миңа бирерсең дип. Бирахматика астагис. Аслих ли шә'ни куллу. Аслих, салих. Төзәтү. Маслаха, яни тәртипкә китерү. Аслих ли шә'ни куллу. Минем гамәлләремне, минем эшләремне бөтенесен тәртипкә китер дип Аллаһтан сорыйбыз без. ولا تكلني نفسي إلى طرفة عين. Нәрсә? Һәм мине үземне, үз нәфесемә хәтта бер мизгелгә дә бирмәде. Сорыйбыз без. Представляете себе, мы просим Всевышнего,
Его именами, обращаясь к Нему, Его именами мы просим Всевышнего, чтобы Он поправил все наши дела и что? И не дал нам сам своей душе, даже на мгновение. Не оставил. Ничего наргавана. Как понять? Жамагат. Biz birinchi ikki dars nafs turida сөйләшкән идек. Nafs ул безне я жиңә, я без nafsni жиңәбез. Или мы побеждаем эго, или эго побеждает нас. Или мы встаем на тахаджуд, или мы не встаем на тахаджуд. Или мы держим ураза, нафиль, или мы не держим ураза. Все просто, нету середины. Я бересің содака, я бермейсің содака, өзіме керек деп айтасың сен. Я ярдәм итәсің сен кардашыңа, я ярдәм итмисең. Гел нәфесең белән көрәшү. Шуңа күрә әйтәм, дуга иң беренче җәмәгать ул үзеңә карата. Үзең, син, үз нәфесең белән көрәшергә тиешсең. Чөнки ул сиңа монда килергә әле аны көрәшергә кирәк. Эштән кайттың, авыз ачтың. И рәхәт бит хәзер ял итәргә. Самый раз отдохнуть. Нефс говорит, завтра с утра на работу, куда ты сейчас пойдешь? Грязно, холодно, наверное, на парковке машин нет там ставить, или автобус долго ждать. Яра, идегенная был син. Че уж? Вот. Нефс так говорит. Ты же сегодня уразу держал. Молодец ты. Молодец. Акыл әйтә, бар тизрәк мәчеткә, нәфесен тыңлама. Бар мәчеткә, таравихка бас, 2 рәкәгать үтте, 4 рәкәгать үтте, хаман нәфс әйтә, ну тордың бит инде син. Ты же уже 4-8 рәкәгатов простоял, пора домой уже идти. Акыл әйтә, юк, торабыз дальше до конца. Хам нәрсә? Нәфес җиңелә. Нәфес кул күтәрә, все, я сдаюсь деп. Кто 20 рәкәгатов прочитает, вот каждый сейчас мне скажет, да, и улыбнется, 20 прочитает, и витр прочитает, кунут, и скажет, альхамдулилля, я 20 прочитал, машаллах. А тот, кто вернется домой пораньше, он скажет, ну мог же стоять, субханаллах, ну вы что я пришел домой, нәрсә бар монда өйдә, хатын, монда шәй, ну все понятно. Вот это всю жизнь идет эта борьба, всю жизнь идет. И поэтому мы первые 2 урока говорили про ният, что он должен быть сильный, потому что Аллах таля ниятка кораб сиңа бирә. Менә кемдер әйтә, ну хаҗга барыр идем, конечно, но пока нет средств, пока они понимают, что он говорит вообще. Я говорю, ты не сделал намерение. Я тоже так говорил. Ну хадж-то надо, конечно, но как-то вот так. Я не понимал, что мне в хадж надо. И когда только я один раз сильно захотел в хадж, я уехал в хадж. По-честному я захотел. Это намерение было. Хаджга чыгам деп. Мен үзем аңламадым, ничек мен хаджга чыктым. А беләсең, мен кем булып хаджга чыктым? Җитәкче буларак. 48 человек за мной там было. Я даже не понял, как это произошло. Это просто ният такой был. Если есть ният, ты как пробка будешь, вылетишь отсюда. Без аңламыйбыз. Шуңа күрә мин хәзер 2 көн без әйтәбез, ният, безнең көчле ният булырга тиеш. Таравихларны торам. Безнең ниятыбыз булырга тиеш. Көчле. Һәм нияттан соң нәрсә бара? Дуга. Все. Максат кую. Я Раб, я хаю, я каюм дип әйтәбез без. Вернусь к этому дуга, распечатаем завтра это дуга, иншалла, жумга көн була ул, иншалла. Һәм иншалла аны таратабыз. Я хаю, я каюм, би рахматика астаиф, аслих ли шатни кулли, ва ла такил нафси ла турфат айн. И менә шул дуга, әгәр дә син һәр көнне шул дуганы аңлап әйтсәң, син җиңеллек сизә башлыйсың. Ты начнешь чувствовать легкость. Субханаллах. Оказывается, как легко. Легко что делать? Благие дела делать. Легко на тахаджуд встать, легко на уразу зайти. Легко. Чөнки син Аллахка күрсәтәсең, мин кул, мин бер нәрсә шамыйм мин. Синең рәхмәтең белән генә мин
Узимя күшлі была алам. Могу только сильным быть, только по твоей милости. И больше никак. И как только мы немножечко скажем, что я такой важный, я так могу, дип, все. Күт сынау. Шуңа күрә динебездә сынау һәм шир ул Аллаһның рәхмәте. Ни өчен ширле шакта, вот когда человек болеет, он такой жалкий становится. Он такой был важный, такой состоятельный, такой сильный. И раз, он такой становится, такой жалкий становится. Почему? Аллах Та'аля показывает ему, ты что можешь? Вот сейчас, что ты можешь? Специально создается такая ситуация. И только богобоязненный человек скажет, альхамдулилля, что я заболел. Альхамдулилля. Альхамдулилля, что такие испытания пришли. Чөнки менә бу сынау килгән чакта, син аңлыйсың шул мизгелдә, син Аллаһка мохтаҗ. Ты, оказывается, нуждаешься в Аллахе всегда. И за рулем ты едешь. И 150 ты едешь Аллахның рәхмәте белән. Только Аллахның рәхмәте белән ты едешь 150. Аллахның рәхмәте белән син зарплату получил. Или договор у тебя состоялся. Или объект ты сдал. Или что-то. Аллахның рәхмәте белән. Это не будет не всегда 100%. Нельзя думать так. Нельзя привыкать, что ты каждое утро у тебя так будет. Нельзя в это привыкать. Если так у тебя долго идет, это Аллахның рәхмәте. Как только ты заболеешь, как только у тебя придут трудности, ты поймешь, субханаллах, как хорошо было. Шуңа күрә җәмәгать, йокларга яткан чакта әйбит, тамак тук, синең караватың анда җәелгән чиста, һәм син йокларга ятасың, менә шулай башың белән мендәргә әйбит. Бу Аллаһның рәхмәте бу. Вот мы так быстро забыли Палестину, да? Как мы писали, телефон полный был, сколько, да, и постепенно чик-чик. А я говорил вам тогда, что так всегда было. Мы просто забываем. Мы просто быстро забываем это. Так вот, войны не кончаются, Джамагат. Землетрясения не кончаются. Они где-то всегда происходят. А мы благодарим Всевышнего, что мы в такой безопасности живем. Мы благодарим Аллаха, что мы сытые, что мы сегодня ифтары можем здесь, вкусный плов покушать можем здесь. Шуңа күрә дуга җәмәгать, дуга, анда кергән Аллаһка шөкер итү, анда кергән Аллаһтан сорау, анда кергән Аллаһка гафу үтенү, ул дугалар җәмәгать. Һәм уд'уни астаҗиб лакум ди Аллаһ субхана тәала әйтә, дуга кылыгыз, мин сезгә җавап бирәм ди. Дуга кылыгыз, мин сезгә җавап бирәм. Просите у меня, и я вам отвечу. Шуңа күрә җәмәгать, дуга белән әле без бүген бетмәдек. Иншалла иртәгә без дәвам итәрбез. Кашан дуга кылына, кашан дуга пәрдәсез кабул ителә, когда принимается дуга без ограничений. Мы поговорим завтра, иншалла, но сегодня менә хәзер менә дәрестән соң һәрберебез без аңларга тиешбез. Без бүген Аллаһның рәхмәте белән генә өйгә кайтабыз. Аллаһның рәхмәте белән мы только можем приехать домой. Аллаһның рәхмәте белән мы можем выспаться. Аллаһның рәхмәте белән проснуться и прожить еще день только Аллаһның рәхмәте белән. Шуңа күрә Аллаһка шөкер итик. Гафу үтеник, ушбу таравихларны торыйк, шуның белән Аллаһка үз иманыбызны избатлыйк, доказываем свою веру Всевышнему благими деяниями и гыйбадатом. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah